Татар җәмәгатьчелеге күренекле җәмәгать шиклесе сәясәтче Фәндәс Сафиуллин белән хушлашты. Мәрҗани мәчете ишек алдында оештырылган озату мәрәсимендә Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, аның урынбасары Марат Әхмәтов, депутатлар, язучылар һәм җәмәгать эшлеклеләре катнашты. Тулырак мәгълүмат Фәннур Хәсәнов язмасында. Ул безгә күп нәрсәләрдә үрнәк иде, дип белдерде Фәндәс Сафиуллинны соңгы юлга озатырга килгән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Без аның белән күп кенә менә бит инде референдумда үткәрергә туры килде. Әйтик, шартнамәгә кул куярга мөмкинлекләр тудырырга кирәк иде. Мәскәүгә күп йөрдек. Ул депутат булды, Россия Федерация Думасының депутаты. Күп кенә бәхәсләшкән вакытлар бар иде. Фәндәс абый туры кеше. Яратмаган, эшләмәгән эшләр күренсә, булдырамаган кешеләрне тәнкыйтьлидер. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм беренче президентыбыз Минтимер Шәймиев Дәүләт Советы депутатлары исеменнән Фәндәс Сафиуллинга рәхмәтле булуын җиткерде. Фәндәс Шакир улы Сафиуллин тарихка 1990 елның 30 августында Татарстан суверенитеты турында декларация укыган кеше буларак кирип калды. Референдум үткәргән вакытта да ул иң әйдәп барышларның иң алда йөрүчләрнең берсе булды. Конституция кабул иткәндә, тарихта беренче мөстәкыйль конституциябызны кабул иткән вакытта ул комиссия әгъзасы иде. Конституция кабул итү буенча. Һәм анда үзенең бик төпле, дәлилле фикерләрен, тәкъдимнәрен әйтеп, һәм шуларны кабул итүенә иреште. Фәндәс агайның бер бик асыл сыйфаты бар иде. Аның асыл сыйфатлары күп, менә мин монысын әйтәм. Ул үзенең фикерен үткәрә белә иде. Аның сүзен тыңлыйлар иде. Ни өчен тыңлыйлар иде? Аның сүзен ни өчен ишетәләр иде? Чөнки ул дәлилләп сөйли иде. Ул эмоциягә, хискә бирелеп кенә сөйләмый иде. Ул дөнья парламентларының тарихын, тәҗрибәсен яхшы белә иде. Шулай ук Индус Таһиров, Бөтен дөнья татар конгрессы рәисе Данис Шакиров хушлашу сүзләрен әйтте. Мәрәсимне Татарстан язучылар берлеге рәисе депутат Иркаил Зайдулла алып барды. Бик авыр әлбәттә. Ләкин мин ышанам, аның эше дәвам итәр. Аның кулыннан төшкән байракны күтәреп алучылар табылыр. Фәндәс Шакир улы Сафиуллин 1936 елның 17 августында Азнакай районы Мәлбагыш авылында дөньяга килә. Аны озатырга якташлары да килгән иде. Шуннан да без горурланып әйтә алабыз, менә бүгенге көндә Азнакай төбәгендә шушындый дөнья күләм шәхес туып, дөнья күләм үзенең шушындый эшен безнең халыкка нигезләнеп эшли алган икән. Шушы халыкның практикасына алып, шушы халык арасыннан шушындый зур җәүһәр чыккан икән. Ул безнең зур горурлыгыбыз дип әйтәсем килә. Мәрхүмнең улы Рөстәм әтисен соңгы юлга озату мәрәсимен оештыручыларга, килүчеләргә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Фәндәс Сафиуллин үз васыяты буенча Курган зиратында җирләнде. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.